Уенда бөтен нәрсә тормыштагы кебек эшләнгән. Мәсәлән, менә уен башында кеше үзенә иң беренчедән хыял сайлап ала. Һәм уен башында һәрбер уйнаучы үзенә профессия сайлап ала. Уенның беренче максаты кечкенә юлдан, крысиный бега дип атала торган юл, зур юлга чыгарга. Димәк, ул финансово независимый кеше, акчага бәйле түгел кеше булып чыга зур юлга. Без бу уенны Россиянең үзенчәлекләренә үзгәртеп куйдык. Һәм бу уенда безнең пенсия, материнский капитал һәм страхование кебек әйберләр бар. Пенсияга чыккач, инде әбиләр, бабайларыбыз акчаны әзрәк ала башлый. Ә менә китә торган акча, расход дәрәҗәсе шундый ук кала. Акчаларны юк итә торган әйберләргә ничек эләкмәскә, шуны сөйлибез. Без гомумән кешеләрнең финанс грамотасын арттырабыз. Моның файдасы безнең татарларыбыз һәм милләттәге кешеләребез акчасын шутлый башлаячак. Һәм бу уен акча шутлаудан башка да кешеләрне үзара килешергә өйрәтә торган әйбер, договариваться өйрәтә. Кеше белән сөйләшә белү, партнерстволар корырга өйрәтә торган әйбер бу. Шуңа күрә бу уен татарларга бик берләштерүче фактор буларак та ышанам, бик файдалы булачак. Эшмәкәрләр, идарәчеләр дә уйныйлар. Шуңа күрә бик күп кеше үзләренең яңа танышлар белән танышып, үзенең даирәсен дә арттыра. 5 тапкыр ниндидер анда лекция, тренинг уйнаганга караганда, бер тапкыр уйнап үзеңнең бу инде практика була, сиңа шунда ук үзеңнең хаталарыңны күрәсең, финанс хаталарыңны, киләчәк адымнарыңны алдан бәяләп, нәрсә эшләсеңне белеп, анализ ясап яшәргә кирәк, чөнки тормыш ул үзе бер зур уен.